Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сөйклі Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисте «Мән сома Рамаданан» кім Рамазан айында ураза тұтса. Икенче риваятта «Мән қама Рамаданан» кім Рамазанны ғибадатта үткәрсә. Иманын ва ихтисабан иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, «Гуфира лаху ма тақаддама мин замбих» оның барша гунахлары гафу итәләр дип әйтә. Хәзер сезгә бер шигырьне укысым килә. Бу шигырь бәйрәм турында. «Ләйсә ал-ዒду лиман лабиса ал-җадида, иннама ал-ዒду лиман хафа мин ал-ваид». Шынлыкта гаят бәйрәме ул яңа кием киюшегә түгел, хакыйкатта ул газаптан куркушыга бәйрәм. «Ләйсә ал-ዒду лиман ракиба ал-матая, иннама ал-ዒду лиман тарака ал-хатая». Гаят бәйрәме ул яхшы транспорт белән килешүгә шин бәйрәм түгел, гаят ул гынахларны калдырушыга шин бәйрәм. Ләйсә ал-ዒду лиман басата ал-бисата, иннама ал-ዒду лиман таҗаваза ала ас-сират. Гаят ул яңа кәламнәр җәйшүгә түгел, гаят ул сират күперен шыга алырлык гамәл кылышыга. Ләйсә ал-ዒду лиман тазайяна бизинати ад-дунья, иннама ал-ዒду лиман тазаввада бизати ат-тақва. Гаят ул дөнья зиннәтеннән матур кием киешүгә түгел, шин гаят ул тақвалыкка ирешә алган кешегә. Ләйсә ал-ዒду лиман назара анва'i ал-алван, иннама ал-ዒду лиман назара җамали ар-рахман. Гаят ул төрле төсле зиннәткә караучыга түгел, гаят ул кыямәт көнендә Аллаһка карауга ирешә алучыга дип әйтелә. Кызганычка каршы, быел пандемия бәйрәмебезнең тәмен алды. Ләкин гаит намаз булмаса да бәйрәмебез бар. Без шатлана алабыз, яңа кием кия алабыз, балаларыбызга бүләкләр ала алабыз, бер-беребезгә шалтырата алабыз, сәлам бирә алабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан уразаларыбызны, кылган тагат гыйбадәтләребезне кабул итсен. Һәм хадистә әйтелгәнчә, иншалла бу көннәрдә шып-чиста яңа тугандай балалар сыман булырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.